Кешелекнең рухи дөньясын яктыртып, тормышыбызга матурлык бүләк итүчеләр, хезмәтләре белән туган җиребезнең, туган телебезнең бөеклегенә дан җырлаучылар, халкыбызның милли рухын, гореф-гадәтләрен саклауга, аларны киләчәк буыннарга тапшыруда намуслы хезмәт куючылар, ул сәнгать әһелләре. Мәдәниятнең кайсы гына өлкәсен калма, кешелекнең тарихи һәм мәдәни мирасында хәзинә булдырып, талантларны барларга һәм ачарга, уникаль кыйммәтләрне аңларга, кадерен белергә өйрәтүче, матурлык дөньясы белән аралашу шатлыгы бүләк итүчеләр ала. Иҗат кешеләре, алар үзләре генә белгән, аңлаган башка дөньяда яши торган үзенчәлекле халык. Сәнгать дөньясын үз язмышына әверелдергән, күңел байлыгын халык белән бүлешкән һәр әдәбият хезмәткәренең иҗат чишмәсеннән чыккан җыр, моң, дәртле биюләр, кабатланмас зәвыклы нәкешләр, булар барысы да сезнең өчен яраткан тамашачыбыз. Кадерле райондашлар, тирә-юньгә яктылык, нур сибеп, алда яңа үрләр, яңа казанышларга ирешергә насыйп булсын. Бәйрәмебез белән İyi işte su şovlasın, kırda turgay saynasın, il yigit
Çiftisi yumak bulsun, yigitleş ko'ngilin ko'rsin. Kız bulsun. Deli yıldız bulsun. Yiğit üstü sap bulsun. Yigitke oğlan. Kız bulsun, ko'kda yo'l tutsin. Ak kaşkalar nama savanda uzak dedi. El batır atak bulak savanda jiyan dedi. El batır ak bulak hazırlap koysan bir bulak. Ak koşkalı argaman beygiden alda girse. İlim atırınlık bilek meydandan sık çıksa. İlim atırınlık bilek ezirler koyar bulek. Arkamalım kanata var. Her gün sıkıntam bilen. Üzümlü seletim var. Alıp sağın şak bilen. Yedin bulsa akıl bulsun. İki göze ot bulsun. Silvi hakkın bilemezsen güzellik alıyor bulsun. Kız bulsun. Senin üstü şok bulsun. Silgisen bilmese irtega güzel yetse. Kızlar, yigitler, ey devirdin Hey!
Шулар Зәңгәршәй музыкаль драмасы Мөслим халык театрын 2022 елда яңа баскычка күтәрде. Коллектив ил күләмендә танылу алды. Идел-Йорт төбәк-ара театр коллективлары бәйгесенең җиңүчесе. Инде икенче тапкыр гран-при яулаган труппа Казан, Минзәлә, Сарман, Тукай, Актаныш районы тамашачыларын сөендереп кенә калмыйча, данлыклы Галиәсгәр Камал театры сәхнәсендә, Оренбург өлкәсендәге татар театрының бишеге булган Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге театр сәхнәсендә дә Зәңгәршәйне куеп, милләттәшләребезне куандырды. Җирлегебездә милли-мәдәни чаралар даими оештырылып тора. Каз өмәсе бәйрәмен бөтен дөнья татар конгрессы башлангычы белән Россия күләмендә үткәрдек. Бәйрәм кунаклары фестиваль кысаларында узган һәр чарага югары бәя бирде. Йортыбыз Татарстан Республика этно-мәдәни фестиваленең зона турын кабул итте. 5 коллективыбыз фестивальнең лауреаты исемен алды. Мөслим тугайлары һәм ык буйлары ансамбльләре башкалабыз Казанда узган гала концертта чыгыш ясады. Созвездие йолдызлык, Сандугач сайрар илен, гомумән нинди генә фестивальне алсак та матур уңышларыбыз бар. Районыбыз милли мәдәнияткә тугры, сәнгать җанлыклы ул кызлары белән бай. Һәр авыл җирлегендә кабатланмас үзенчәлеккә ия булган үзешчән иҗат төркемнәре эшләп килә. Алар арасында үзешчән халык коллективы исемен йөртүче татар, рус, мари, керәшен фольклор ансамбльләре, үзешчән театрлар бар. Узган елда Салавыз Мухан авылы үзешчән театр коллективы да халык театры исемен яулады. 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителү, районыбызның җирле сәнгатен үстерү өлкәсендә куелган тырыш хезмәтне тагын да җанландырды. Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йорты ел дәвамында сәнгатькә тугры хезмәт итә. Ел дәвамында түребездә кунак бар проекты уңышлы гына эшләп килә. Әлеге проект кысаларында оста куллы якташларыбызның шәхси күргәзмәләрен ачу тантаналары уза. Әшрафуллина Фәридә Әхмәт Фатих кызы белән җан җылысын биреп исем астында очрашу кичәсе. Сәнгать мәктәбе укытучысы Галиева Эльмира Җәүдәт кызының иҗади эзләнү, Рәйхан Тимеровның туган авылының матурлык исем астында картиналар күргәзмәсе райондашларыбызга гына түгел, җирлегебез кунаклары күңеленә дә хуш килде. Туган якны өйрәнү музеена рәхим итегез. Мөслим балалар сәнгать мәктәбендә 7 бүлектә барлыгы 372 бала шөгыльләнә. 2022 елда ирешелгән уңышлар шактый. Мәктәп Россия күләм үткәрелгән иң яхшы сәнгать мәктәбе конкурсының региональ турында җиңү яулады һәм 7 миллион 345 мең сумлык яңа җиһазлар, музыкаль инструментлар һәм укыту методик әсбаплар кайтарылды. Ялгыз чыгышлары белән һәм иҗади коллективлар составында төрле дәрәҗәдәге конкурс фестивальләрдә 349 укучы катнашып, 206 призлы урын алды. Шулар арасыннан иң дәрәҗәлесе «Звезды из завтра» республика проекты. Фестивальдә җиңү яулаган укучылар Язилә Кыямова, Әмир Габделхаков, республиканың төрле шәһәрләреннән килгән балалар арасыннан сайлап алынып, данлыклы дирижер Рөстәм Аязов җитәкләгән «Ля Примавера» камера оркестры белән берлектә чыгыш ясадылар. Созвездие йолдызлык Ачык Республика телевизион яшьләр фестивалендә катнашып, җыр сәнгате бүлеге укучысы Азали Хафизова пирамида күңел ачу үзәгендә гала концертта чыгыш ясап, 2нче призлы урынны яулады. Тукай бизәкләре бию коллективы 3нче дәрәҗә диплом белән бүләкләнде. Мөслим кызы, Мөслим егете район проекты Рәсәй күләм Пушкин картасы программаларын тормышка ашыру максатыннан гомуми белем бирү мәктәпләре укучылары өчен мастер-класслар, иҗади очрашулар, концертлар оештырыла. Быелгы уку елында 8 иң сәләтле чыгарылыш сыйныфы укучысы сәнгать юнәлешендәге махсус урында һәм югары уку йортларына укырга керделәр. Мәктәп укучылары һәм укытучылары районның мәдәни тормышында, җәмәгать чараларында актив катнаша.
Китап сөюче укучылар өчен Мөслим районы китапханәсендә бүген бөтен уңай шартлар тудырылган. Компьютерлар зонасы, йомшак мебель, әдәби кафе, балалар китапханәсе дә шунда урнашкан. Күп мөслимнәрнең яраткан урыны ул үзәк китапханә. 2022 ел җиңүләргә бай ел булды. Татарстан мәдәният министрлыгы үткәргән конкурсларда катнашып, гомуми 4 миллион сумга якын грант алды. Алар китапханәне тагында ямьләндерү өчен тотылды. 2022 ел үзәк китапханә тарихына юбилей елы буларак кереп калды. Үзәк китапханәләр системасы булып оешуга 45 ел тулды. Шул уңайдан районыбыз китапханәләрен барлау юлында дип исемләнгән тарихи китап бастырылып чыгарылды. Укучыларда сәнгатькә мәхәббәт уяту максатыннан Йолдызга 10 сорау исемле татар эстрадасы йолдызлары белән очрашу кичәләре үткәрү дә китапханәдә матур бер традиция. Яшүсмерләр, яшьләр белән эш алып бару китапханә хезмәткәрләре өчен бүгенге көндә актуаль һәм үзенчәлекле бурычларның берсе булып тора. Брейнринг уеннары, төрле викториналар, бәйгеләр оештырыла. Яшьләр бу чараларда бик теләп катнаша. Сәләтле балаларның Зөлфәт әдәби шигърият клубы проекты эшчәнлеге буенча да актив эш алып барыла. Иҗат итүче, яшь каләм тибрәтүчеләрнең шигырьләре тупланган талантлы син туган җирем дип исемләнгән җыентык дөнья күрде. Якташыбыз Зөлфәт Маликовның тулуына 75 ел тулуга багышланган әдәби шигърият кичәсе. Фатил Сафин белән очрашу, Лилия Садриеваның 60 яшьлек юбилее уңаеннан очрашу кичәсе райондашлар күңелендә матур истәлекләр калдырды. Гомумән, нинди генә чараны алсак та, китапханәчеләребез гел алда. Тамашачыбыз, мөхтәрәм мөслимлеләр, җирлегебез кунаклары, барчагызга ихластан сәламлибез һәм безнең һөнәри бәйрәмебезгә багышланган бәйрәм концертында күрүебезгә чиксез шатбыз. Кеше күңеленә матурлык, илаһилык кырлыклары, моң үрнәкләре салып, халкыбызның киләчәккә булган ышанычын, рухи байлыгын арттыру сәнгать дөньясы алдында торган җаваплы бурычларның берсе. Мәдәният өлкәсендә башкача эшләү мөмкин дә түгел. Чөнки безнең йөрәктә халкыбызның милли рухын, гореф-гадәтләрен саклап калу, аларны киләчәк буынга тапшыру җаваплылыгы бар. Һөнәри бәйрәмебез белән яраткан калькаларыбыз. Бәйрәм тәбрикләүләре җиткерү өчен сәхнәгә Мөслим муниципаль район башлыгы Альберт Робертуллов һөҗүм чакырыла. Рәхим итегез. Хәерле кичләр, хөрмәтле райондашларыбыз. Бик матур бәйрәмгә җыелдык бүген, әйме? Мәдәни хезмәткәрләр көне. Нинди генә бәйрәм булмасын, нинди генә чара булмасын, районыбызда безнең алардан башка инде бер чаранда үткәне юк. Ял көне ул, бәйрәм көне ул, яңа ел каршы алырга масаван тыйма, без бөтенебез инде ял итеп йөрергә җыенабыз да, алар һәрвакыт эштә, строю урыслар әйтмешли, аларны передовой һәрвакыт алдында иде. Һәм инде үзләренең җылларын, үзләренең моңларын, үзләренең булган кичерешләрен алар безгә җиткерәләр, безне сөендерәләр. Ул аларның эше. Аларга иң зур бүләк нәрсә ул? Безнең кул чабулар, рәйме, кул чабу мәдәният хезмәткәрләре алар үзләренә күрә бер ширлек шөринде, они немножко больные, так ведь. Инде аларга инде теге сәхнәсез алар үзләренең тормышын күрмиләрдер. Аларның эштә булган энергия, эштә булган хисләрен алар инде һичшиксез безгә бирергә тырышалар. Инде Мөслим районы мәдәни хезмәткәрләре бүген аеруча без аларга күпләп рәхмәтебезне белдерергә тиештер, рәхмәт итеп аларны котларга тиештер. Чөнки чынлап та аларның ирешкән җиңүләр, аларның күрсәткән зур күрсәткечләр алар район эчендә генә түгел, республикада танылдылар, Россиядә танылдылар. Менә безнең фольклор ансамблебыз бар инде, ниндидер зур гына кунаклар килмәсен, районда без инде фольклор ансамбльләрне каршы ала
Һәм инде шаккатып алар килеп сөйлиләр. Сезнекеләрмесең, бу моны Казаннан чакырткансыз сез дип. Мен әйтәм, юк, үзебезнекеләр, алар безнең горурлыгыбыз. Инде алар шулай ук Москвага барып, Гран-при алып, Москвада чыгыш ясап кайттылар. Безнең районның данын тагын да югарыга күрсәтеп, бөтен республика исеменнән чыгыш ясап кайттылар. Шулай ук инде менә безнең пролог башланды Зәңгәшәл театрының күренешләре белән, әйме. Мин инде аны бер 7-8 тапкыр караганмындыр. Әле тагын менә уйлап торам, тагын бер-ике наверное куярга кирәктер, карарга кирәктер, чөнки уже сагындыра башлады, нидер җитмәгән сыман. Чөнки ул менә ничектер йөрәккә үтеп керә торган итеп уйныйлар. Җәлләп та аласың шунда, шулай бит инде сөенеп тә, көлеп тә аласың. Настолько шундый профессиональ итеп куелган, һәм инде без кая гына бармасак та, әйтәм, Сарман, Актаныш, Минзәлә, күрше районнарга бөтенесенә дә барып кайттык. Оренбургка барган ник Илгар әйтә, безнең татар театрының бишеге булган дип. Чөнки татарның беренче театры Оренбургта шундый Хадай Фәзи исемендәге беренче булып шунда оештырыла татар театры. Һәм инде анда алар бөтен шуннан таралып киткән күренеш. Татар халкы бит ул театрдан башка яши алмый. Һәм без инде быел бик зур шундый күрсәткечкә ирештек. Безне анда чакырдылар, без анда чыгыш ясадык. Менә бүгенге сыман тулы зал белән басып 15 минутлап анда безне җибәрмичә сәхнәдән әйме, үзләренең рәхмәтләрен әйтеп, сез безнең татарлыгыбызны уяттыгыз дип, 150 чакрым ераклыктан хәтта автобуслар белән, машиналар белән килеп, безнең театрыбызны карап килгәннәр иде. Инде аның чынлапта декабрьбездә без үзебезнең Галескар Камал театрында, Галескар Камал театрында без чыгыш ясадык. Гран-при алдык. Бу бик шулай зур җиңү, чөнки инде халык театрлары арасында 2 тапкыр гран-при алган бар микән ул тагын булмаса да, бәлки инде берәү я икәү Мөслим театры шундый җиңүгә иреште. Шуңа күрә аларга да бер кул чабыйк әле. Шуңа күрә мәдәният хезмәткәрләре көне дип без аны зурлап, горурланып әйтәбез. Һәм инде аларның төп эшләре нәрсә? Менә безнең фольклор ансамбльләре, рус фольклор ансамбльләре, безнең Михайловканыкы, рус Шуганныкы, Усыда безнең Сукайбылары, Палеркас безнең Мари фольклор ансамбле. Булар бөтенесе дә безнең балаларыбызда мәдәнияткә ярату, үзебезнең гореф-гадәтләрне белү, каян икәнен, тамырларны белү өчен эшләнгән. Менә әле Тигатнада гына монда бәйрәм булды, нинди генә йолаларны күрсәтмәделәр. Анда балалар да катнаша. Алар үзенең кем икәнен белү, үзенең халкының тарихын белү, аның гореф-гадәтләрен белү, бу инде зур фундамент. Мин аны һәр вакыт әйтәм, фундамент көчле булса, өйдә көчле була, ул узак тора. Шуңа күрә без инде балаларыбызны да тәрбияләү эшендә мәдәният хезмәткәрләренең безнең бик зур аларның өлешләре. Менә клубны әле бүген концертны калабызны күбегез беләсездер инде, әйме, беләсез, күпме балалар безнең биюдә катнашалар. Алар яратып, целый конкурслар үтеп, әйме, мәктәп дәресләр биткәнне генә көтеп торалар, монда килеп, ул бит нинди зур эш. Бүрук биюне син ел буе репетицияласын, һәм инде бер тапкыр айга бер тапкыр монда, или 2-3 атнага бер тапкыр чыгып, шулай ук ул биюне әти-әниләренә күрсәтергә, горурланырга, әйме, алар бөтенесе дә татар киемнәренә, рус киемнәренә, менә безнең даже чуваш бию булды, чуваш биюләрен белән дә алар бөтенесе аның белән горурлана, алар бөтенесе үсә. Безнең чынлапта инде үзебезнең ДШИ школа искусств, анда да зур җиңү булды, бөтен Россия буенча без беренче урын алдык авыл җирләрендәге булган музыкаль мәктәпләр арасында. Булар барысы да күрсәтә, нинди көч куелганын, ничек безнең халык бирелеп эшләгәнне. Шуңа күрә менә бүген инде без милли мәдәни йорты һәм елны һәм гореф-гадәтләр елын ачу көне итеп тә билгеләп үтәбез. Шулай итеп, бу елны инде без районда бүгеннән ачык иттереп белдерәбез һәм тагын бер тапкыр ныклап алкыштык әле үзебезнең артистларыбызга. Бер нинди дә бәйрәм бүләкләрсез булмый, бүләкләргә күрсәбез. Һәм инде мин бер үзгәреш кертергә ойладым. Мин инде сәхнәгә чакырасым килә, Ерик Фәйз, сезне. Менә безнең бүгенге җиңүләргә
Безнең бүгенге менә мәдәниятның нигә турышына сезнең көчегез бик күп куелган. Инде кайчан карама, инде монда эшләгәндә дә, управлениедә эшләгәндә дә без инде кайтып китәбез, авылында килеп аякларында керәчәк биреп әйтәбез. Шунда бергәләп топлыйлар. Milli мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр ел уңайыннан җирле мәдәниятне үстерүгә куйган фидакар хезмәтләре өчен Мөслим муниципаль район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Усыкай буйлары Керәшен халык фольклор ансамбле җитәкчесе Миләүшә Филиппова. Мари халык фольклор ансамбле бүләкләнә. Җитәкчесе Роза Валиева. Ихласлыктан тәбриклибез. Җиңүләрегез соңгысы булмасын. Награждается русский фольклорный ансамбль «Рябинушка», руководитель Ялка Хафизова. Награждается русский вокальный ансамбль «Черемушка», руководитель Ксения Самединова. На сцену приглашается глава сельского поселения Альбина Инсуна. Прекрасно, тәбриклибез. Иң изге теләкләребез. Җылай район башлыгының рәхмәт хаты белән Мөслим тугайлары халык фольклор ансамбле бүләкләнә. Җитәкчесе Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Фәнис Абдуллин. Җирле мәдәниятне үстерүгә куйган фидакар хезмәтләре өчен Мөслим муниципаль район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнә Әлфинур Әнвәр кызы Сабирова, район мәдәният йорты тегүчесе. Район башлыгының рәхмәт хаты белән Ләйсән Илдар кызы Муллагалиева бүләкләнә, район мәдәният йортының баш методисты. Мөслим муниципаль районының иң зур бүлеге мактау грамотасы белән бүләкләнәләр. Синара Яфер кызы Ябарова, район мәдәният йорты режиссеры. Мактау грамотасы белән Рауил Илдар улы Тимкин бүләкләнә. Туган якны өйрәнү музее баш белгече. Кызы Латыпова бүләкләнә. Балалар сәнгать мәктәбе фортепиано бүлеге укытучысы. Мактау грамотасы белән Айгөл Рим кызы Шәйгәрданова бүләкләнә. Балалар сәнгать мәктәбе җыр бүлеге укытучысы. Истәлекле фотога төшергә чакырабыз. Әлеге төркем бүләкләнүчеләр белән. Коллегаларыбызны ихластан булып
зур бәйрәмебез белән тәбриклибез. Алдагы сәнгать юлында бар уңышлар насыйп булсын. Зур хөрмәт белән сезне озатабыз залда урыннарыгызга. Без бүләкләү тантанасын дәвам итәбез. Мөслим муниципаль район башлыгы Альберт Роберт Хожин һәм якташыбыз Түбән Кама мэры Рамил Муллин ярдәме белән Сөнмәс дәрт ветераннар клубына өр-яңа уен коралы гармон бүләк ителә. Hürmetli rayondaşlar, bu oyunda действительно бик зур бүләк. Фәнисай безгә уйнап күрсәтерсез дип өметләнәбез. Рамил Хамзовичка мөрәҗәгать белән чыккан Фәнисай безгә әзрәк ярдәм итә алмасын икән, баян алып бирмәсен икән. Бу чын концертный баян. Кыйбатлы безнең районда әле мондыйлар, по-моему, юк. Аның тавышын сез ишеткәч үзегез аңларсыз. Рамил Хамзович күбелешен кертте, әзрәк мин дә ярдәм иттем. Шуңа күрә менә шундый күмәкне белән без барыбер мөслимлеләр, без бергә менә шундый матур коралны алырга безнең мөмкинлек булды. Уйнап күрсәтегез табакка. Hürmetli müslümanlar, bizden de şu meslek kolektifinin bayanında nişnetleri. Her düşmanın debayetinde ansambellerin özünün oyun kuralı var. Bizden de şu meslekin oyun kuralı bayanlarla ateşlediğinde bir maturkını yarmarlarını Albert Robert bilen Ramil Hamzoviç Tralar söyleşi dinleten iyi olsa da bulur. Varlık dinleten bayan soruyu malumiyeten. Atsalar atarlar. Belki matmaslarını yeten atsalar. Yaşta ciddiler enten kapasiyeti vardan nihayet ilk soru rahmat sizler. Sümmesler, bütün sümmesler kolektif isiminden, şın konudan sizge ülkenlerine ihtiramınız, ihtibarınız, yardımınız için zor rahmet eyteriz. Sizge selametlik, Ramil Hamzoviç'te sizge de bik zor rahmet. Selamet olağız, şerizde ulaşlıklar kineye rahmetler sizge. Size rahmetli tasdiklerimizge. Театр эшчәнлеге айран урын алып тора. Һәр елны балалар театрлары шулай ук үзешчән һәм халык театрлары арасында районыбызда бәйге үткән. Театр милли хәзинә дип исемләнгән үзешчән һәм халык театрлары конкурсында 24 спектакль каралып, шуларның иң яхшы дип табылганнары район сәхнәсенә чакырылды. Коллективларның тәрбияви әсәрләрен карап, тамашачыларыбыз инде үз бәяләрен бирделәр. Аларның олы хезмәтләренә инде без бүген үзебез дә бәябезне бирәбез. Театр милли хәзинә район конкурсында җиңү яулаган Ташлыяр авылы үзешчән театр коллективы мәдәният бүлеге дипломы һәм 10 000 сумлык сертификат белән бүләкләнә. Ирая ханым, рәхмәт итегез. Мехнәстән тәбриклибез. Истәлек фото. Шушындый ук диплом һәм сертификатка Мәлләтамак авылы үзешчән театр коллективы лаек дип табылды. Элекке алкышларыбыз сезгә. Шахмат авылы үзешчән театр коллективы шулай ук әлеге бәйгенең җиңүчесе дип табылды. Диплом һәм сертификат белән бүләкләнәләр. Иң изге теләкләребез сезгә. Иске Вараш авылы халык
театр коллективы мәдәният бүлеге дипломы һәм 10 мең сумлык сертификат белән бүләкләнә. Үмітрей ауылы халық театр коллективы шулай ук бәйгебезнең җиңүчесе дип табылды. Мәдәният бүлеге дипломы һәм 10 мең сумлык сертификат белән бүләкләнә. Диплом һәм сертификат белән Салавыз Бохан авылы халық театр коллективын бүләклибез. Конкурсның гран-приена Иске Карамал авылы Замандаш халык театры ия дип табылды. Алар мәдәният бүлеге дипломы һәм 30 мең сумлык сертификат белән бүләкләнәләр. Коллектив безнең легендар пьесаларыбызның берсе Әлдермештән Әлмәндәрне сәхнәләштерде. Күпләрегез инде әлеге матур тамашаны шагыйрә булгансыздар. Ихластан тәбриклибез сезне, коллегаларыбыз, һәм истәлеккә фотога чакырабыз. 27 март халыкара театр көне билгеләп үтелә. Инде әлеге матур бәйрәм белән дә тәбрикләп, алдагы иҗат юлында барлык уңышлар насыйп булсын дигән теләктә без сезне озатабыз. Залдагы урыннарыгызга, хөрмәтле кунакларыбыз, сезгә дә зур рәхмәт. Кадерле дуслар, инде без матур концертыбызда дәвам итәбез. Ямьле ак буена нигез салган ата-бабам безнең ишенгә бәхтебезне таптык шушы җирдә. Без бәхетле шушы Мөслимдә. Сәхнәбез түрендә ак буйлары халык җыр һәм бию ансамбле. Oh
yüzüne şanın belengine koşarım şirken şanımına susuz gelen sihri dağlaşa duymalı dinsiz nazarına
süyüğümdek her kalına Ural canım ural Moğola Süzsüz gelen sihri dağlar aşar Kıymalı dinsiz nazarına Kıymalı dinsiz süyüğüne Tansızı kalbini canına Güzeldir yine yüreğine Ura ura süyüğüne İlk süyün azına Gün göçtürüp günde yıldızlarına Kuzemizden almayıp kuzelerime Kuzemizden almayıp kuzelerine Ura
Маңғайлар сырланса да деп жырларда жырлана. Хактанда жыр һәм сәхнәдән көч, күңел күтәренкелеге алып, елларга сер бирми яши сүнмәс ансамбле. Тормышны ярату, яшәүдә иҗатка булган мәхәббәт белән без яшь буынга үрнәк алар. Бүгенге бәйрәм кичәсендә гомерләрен мәдәнияткә, сәнгатькә багышлаган һәм инде бүгенге көндә лаеклы ялда булган безнең коллегаларыбыз, хезмәттәшләребез катнаша. Хөрмәтле коллегаларыбыз, әйдәгез урыннардан торып басыгыз әле. Без сезне җылы алкышлар белән сәламлыйбыз. Район мәдәният йорты, Үзәк китапханә, музей һәм инде балалар сәнгать мәктәбе системасында озак еллар хезмәт куеп, бүгенге көндә лаеклы ялда булган хезмәттәшләребез, биналар һәм инде әлеге чәчәк бәйрәмнәрен сезгә булган ихтирам һәм хөрмәт итеп, бәйрәм белән итеп, кабул итеп алсагыз иде. Без сезне бик яратабыз. Alkışladılar bizim yigitlerimiz biraz buna. Bir şokta kaldılar, bir güne hizmetleşiriz biz de. Şeşek beylenlersiz kalmadı mı? Barınızda aldınız mı? Tağın bir kat ihlastan rahmetlerimizni yollayız hem eyleyişik alkışlar bilen. Beyram lakıtlıyız sizler. Endi konsertimizni Hazine Biyo Teatri devam eder. Beyram Biyo bilen.
Eylemine varırsın da. Selametsin tuğaylarına, ormanlara selam. O başında oy kalıpsa, sinana selam. Hepsi dağın kaytarımın, yazmışım güneş şurada. Bulacak uçaklarımı, ırmalar tavşında. Bulacak uçaklarımı, ırmalar tavşında. Evet siceyler bu yana, Örsayran dağlarda, kanadını sıйматırız, biz yaşayan yanlarda. Eski dağın bir kaytarımın, yazmışım yine şurada. Duayakın mağdurları, ırmalar tavşında. Duayakın mağdurları, ırmalar tavşında. Sevmesin kolundağı, aman bir kılgasına. El diyorum afyalını, şiirlerdi buluşunda. Eksik dolu bir kaytarımın, yazmışım bir şunda. Duayet uçanlarımı, ırmalar tavşında. Duayet uçanlarımı, ırmalar tavşında. Eksik dolu bir kaytarımın, yazmışım bir şunda. Duayet uçanlarımı, ırmalar tavşında. Duayet uçanlarımı, ırmalar tavşında. Yakıp şanları var, ırmalar tavşında. Duman yakıp şanları var, ırmalar tavşında.
hörмәтле, яраткан коллегаларыбыз, бәйрәм белән